галәмнәрне юктан бар кылучы, безләрне шушы җир өстенә урнаштыручы, безгә бөтен тирә-юньне хезмәткә тапшыручы, бердән-бер Раббыбыз, бердән-бер хак илаһыбыз булган Аллаһ Тәгаләгә барча мактау ва улуглауларыбыз, барча шөкер ва рәхмәтләребез булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһының рәхмәте булып килгән. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһының сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһыга тақва булыгыз. Аның әмерләрен үтәгез, аның харамнарын белеп, алардан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: «Я әйюһәлләзина аману тақуллаһа хаққа туқатih ва ла тамутунна илля ва антум муслимун». Әй иман китергән бәндәләр, мөминнәр һәм мөминәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешенчә тақва булыгыз. Моның мәгънәсе, үстегездә булган фарызларны тиешенчә үтәгез, харамнардан тиешенчә тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Раббыбыз Аллаһ үзенең шиксез хикмәте белән атабыз Адәмне юктан бар кылганнан соң иң элек бу дөньяга түгел, ул аны иҗмахка урнаштырды. Иҗмахта булганда аның юлдашы, спутница була жизни, аңа хәләл җифете анабыз Хаваны бүләк итте. Аннары соң беләбез, Аллаһның хикмәте белән, аның әмере белән Адәм тыелган җимешне ашады. Һәм алар икесе дә җәннәт бакчаларыннан чыгарылдылар һәм бу дөньяга төштеләр. Һәм Аллаһ Тәгалә аларга һәм аларның балаларына безгә шушы сынау буларак дөнья тормышын бирде. Әлбәттә, ул мәңгелек түгел. Ул бик кыска. Бигрәк тә ахыр заман алдыннан кешеләрнең гомерләре бик кыска булачак диде. Әгәр дә атабыз Адәм 1000 ел яшәсә, кайбер пәйгамбәрләр 800 ел, 600 ел яшәсәләр, сөекле пәйгамбәребез: "Минем өммәтемнең гомерләре 60 белән 70 арасында булыр" диде. Күбесе 70-нең теге ягына чыкмас диде. Шуңа күрә безнең сынау юлыбыз тагын да кыска. 10 тапкыр, 15 тапкыр кыскарак. Һәм Аллаһ Тәгалә сынау өчен шушы дөньяны бирде һәм атабыз Адәмгә нәрсә диде? Үтегез, минем ярдәмем белән шушы кыска булган дөнья сынавын мин сезне җәннәттә көтеп калам диде. Мин сезне җәннәттә, җәннәтнең нигъмәтләре белән, асларыннан шилтирәп аккан елгалары белән, җиләк җимешләре, сый-хөрмәтләре белән, кеше күзе күрмәгән, кеше колагы ишетмәгән, бер кешенең дә хыялына да, фантазиясына да сыя алмаган нигъмәтләр белән мин сезне җәннәттә көтәм диде. Һәм без Адәмнең балалары җәһәннәмгә түгел, җәннәткә кайтсын өчен Аллаһ Тәгалә без кешелеккә күпме китаплар иңдерде. Җабраил фәрештә күпме мәртәбәләр шушы җиргә Аллаһның вахые белән, Аллаһның әмерләре һәм тыюлары белән килде. Ни өчен? Без җәннәткә барсыннар өчен. Без җәннәткә кайтсын өчен Аллаһ Тәгалә 124 мең пәйгамбәрне җибәрде. Алар һәрберсе үз халкы, үз җире, үз заманында, үз телендә торып
Менә монда жәннәт дип жәннәт юлын күрсәттеләр. Ә менә монда җәһәннәм, җәһәннәмнән ерак булыгыз дип кисәттеләр. Аллаһ Тәгалә biz жәннәткә кайтсын өчен һәр көнне, һәр төнне, һәрберебезнең юлында чыгарып тора жәннәткә бара торган сәбәпләрне. Гынахларыбыз кичерелсен өчен, әҗр савапларыбыз күбрәк язылсын өчен, безгә Аллаһның рәхмәте килеп, без жәннәткә кирсен өчен, карагыз, һәр көнне изгелекләр юлыбызга үзләре чыгып тора. 5 намаз. Һәр берсе безне гынахтан чистарта. Һәр берсе безне жәннәткә якынайта. 5 фарыз намаз янында ничә рәкәгать сөннәт намазлар. Һәр рәкәгать безне Аллаһның жәннәтенә якынайта. Күпме нәфил намазлары, духа намазлары, тахиятул мәсҗид намазлары, тахаҗуд намазлары, һәм башка таравих намазлары, һәр берсе безне нишли жәннәткә якынайта. Фарыз, сөннәт, нәфил уразалар, һәр бер ураза безне җәһәннәмнән ерагайта. Бер көн ураза, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Кешенең йөзен ерагайтыр җәһәннәм утыннан 70 елга диде. Монсы да безне җәннәтле итү өчен. Ә күпме дугалар, зикрләр, Аллаһны искә алып без җәннәткә якынаябыз. Нәфил садакалары, фарыз садакалары, фарыз хаҗлары, нәфил гомрәләр, һәм башка изгелекләр. Хәтта җәмәгать кай вакыт тормыш юлыннан барганда кемдер каршыңа килеп чыга ярдәм сорап. Кемгәдер синең малың кирәк. Кемгәдер синең киңәшең кирәк. Кемгәдер синең җылы сүзең кирәк. Аллаһы Тәгалә аларны да безнең юлыбызга чыгара, алар безне кулыбыздан тотып җәннәткә тартсыннар өчен. Җәннәткә тартсыннар өчен шуларны да Аллаһ безгә чыгара. Кай вакыт Аллаһ Тәгалә тормышыбызга ниндидер авырлык бирә, ниндидер сынау бирә. Эй, тотынабыз зарланырга. Күңел төшә. Biz бит шундый. Безгә гел рәхәт килеп торсын. Әле рәхәт килгәч шөкр итәбез микән? Ансы икенче мәсьәлә. Ләкин авырлык килсә, тотынабыз уфтанырга. Кайбер кешеләр килеп, эй имам, Аллаһ Тәгалә нигә мине шулай сыный микән? Шул хәтне нинди гынахларым бар микән дип зар кылалар, аңлый алмыйлар. Ә бит күп вакытта авырлык аша, дөнья сынау өчен яратылган икән, монда рәхәт кенә килмәячәк. Монда күп сынаулар да киләчәк. Бүген кич белән ястү намазыннан соң мөселман қолын күтәреп Аллаһтан җәннәт сорады. Ихластан, я Раббым, без җәннәтне гел ихластан сорыйбыз, рия белән түгел. Бөтенебезгә кирәк. Я Раббым, миңа җәннәт бир дип әйттек. Иртә белән Аллаһ безгә бер сынау бирде. Ни өчен? Менә бу кич белән кылган дугабызны кабул итеп. Шул сынау аша ул безне җәннәткә илтә. Ә без зарланырга тотындык. Туктале, әле кичә генә сораган идең бит Аллаһтан җәннәт. Менә җәннәт юлы, җәннәткә барыр өчен аның бит юлын үтәргә кирәк. Хаҗ кылыр өчен Мәккәгә барырга кирәк. Аның юлын үтәргә кирәк. Мәчеттә җәмәгать намазын укым дисәң, аның юлын үтәргә кирәк. Җәннәтнең дә юлы бар. Ә ул кәеф сафа белән, җиңеллекләр белән түгел, ул авырлыклар белән бара. Шуңа күрә кичә генә Аллаһтан иҗмах сораган идең, бүген зарланасың. Менә бит иҗмах юлы. Әлхәмдүлилләh диген. Аллаһтан ярдәм сора һәм үт сынавыңны. Авырлыктан соң җиңеллек килер. Һәр бер авырлык. Пәйгамбәрбез әйтте, мөселманның тәненә энә казалса да, калюшка. Менә шул энә казалганга сабыр итсә дә гынахлары кичерелә. Бүген инде энәне кемдер больниста укол казату белән күз алдына китергән икән. Укол казаганга, менә шул кичкенә генә авыртуга да түссәң, Аллаһ шуның ишендә күпмедер гынахыңны кичерә. Ягъни сине җәннәткә якынайта. Һәм Аллаһның рәхмәте
Жәннәткә безне авырлыклар гына түгел. Жәннәткә безне һәр нигъмәт, һәр сый-хөрмәт, һәр җиңеллек, һәр рәхәтлек тә жәннәткә безне якынайта. Һәр берсе якынайта. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? Әгәр бер мөселман Аллаһ биргән ризыкны ашап, Аллаһ биргән суны ичеп, шул ризык соңында Аллаһка шөкер итсә, хәмд сәна әйтсә, Аллаһ аның гөнаһларын кичерер ди. Карагыз. Кемдер уйлый Аллаһның мәгъфираты, прощение Аллаһы авырлыктан соң гына дип. Юк. Иңа кайтып, стел артына утырып, халал хезмәт белән тапкан ашыңны ашыйсың да рәхәтләнеп, соңыннан әлхәмдүлилләһ дип Аллаһка шөкер итәсең дә, Аллаһ синең гөнаһларын кичерә. Бер кием киеп, Аллаһ биргән бер киемне киеп, шул киемне кигәннән соң пәйгамбәрбез дәвамында әйтте, Аллаһка шөкер итсә, Аллаһ аның гөнаһларын кичерә. Карагыз. Аллаһ безнең нигъмәтләребезне алып, сабырлык аша безне җәннәткә илтә. Һәм нәкъ шулай безгә нигъмәт биреп, шөкер аша да безне җәннәткә илтә. Шуңа күрә бер галим изге сәләфләр арасыннан хәтта шундый сүз әйткән. Икесе дә җәннәткә илтә. Авырлык килеп, сабыр итеп тә җәннәткә керәсең. Нигъмәт килеп, шөкер итеп тә җәннәткә керәсең. Беләм ди. Ләкин мин ди, нигъмәт килеп, шөкер итеп керсәм әйбәтрәк булыр иде. Һәр беребез дә авырлык сорамыйбыз, ләкин икесе дә җәннәткә кертә безне. Хәтта садака бирергә акчабыз юк. Нишлек бөтен савапны ансарлар алып бетерә дип, мухаҗирлар килгәч, Мәккәдән күчеп килгән мөселманнар акчалары юк. Намаз укыйлар, ураза тоталар, садака бирә алмыйлар, кыл азат итә алмыйлар, күрәләр, ансарлар, акчалары бар, садака бирәләр, закат чыгаралар. Килделәр, я Расулалла, нишлек? Бөтен савап аларга бит, садака бирерлек акчабыз юк дигәч, нәрсә диде? Кайтып хатыныңа садака бир диде. Хатыныңа бир дигән сүз, якынлык кыл хатының белән кайтып диде. Шуннан соң бер сахаба әйтә, ничек инде ди? Шахват, страсть бит инде ул ди. Ничек син шуны канагатьләндереп, рәхәтлек алып, шуның өчен савап аласыңмы ди? Пәйгамбәрбез нинди мисал китерде? Әйе генә димәде бит. Карагыз, нинди мисал китерде. Зина кылган өчен гынах аласыңмы ди? Әйе, менә мондый гынах. Нәкъ шуның кебек савапны алырсың, халал хатының белән эшләп ди. Бүтүнәй бердән әҗр. Бүтән җирдә Аллаһның рәхмәте. Хәтта сый-хөрмәт ризыкта да, халал хатыныңда да Аллаһның нигъмәте. Әгәр шөкер итсәң. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безнең җәннәткә хәтта бару дип тә әйтмәсен мин аны. Татарда туган җиргә бармыйлар. Барыбер дөресрәк кайту. Мин авылга барам диләр. Мин әйтәм, дөрес түгел авылга бару. Авылга кайталар. Әтиәнигә барам диләр. Бармыйлар әтиәнигә. Әтиәнигә кайталар. Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиғун. Кеше үлгәч нәрсә дибез? Biz Аллаһныкы һәм Аллаһка кайтабыз. Кайтабыз. Без аннан килдек, без аңа кайтабыз. Әтиәнидән тудык, әтиәнигә кайтабыз өенә. Нә шуның кебек без җәннәттән килгәнбез икән. Без җәннәткә кайтырга тиеш. Һәм шуның өчен Аллаһ бөтен безгә мөмкинлекне бирә. Хәтта кылган гынаһларыбыз өчен дә Аллаһ Тәгалә гафу итә. Карагыз. Аллаһ Тәгалә иртә белән көтөрди. Төнне белән гынаһ кылучыларны кичерер өчен ди. Киш белән көтөрди, көндез гынаһ кылганнарны кичерер өчен ди. Аллаһ безгә мохтаҗ түгел, ләкин Аллаһ гафу итәргә ярата. Һәм ул бәндәләрен гафу итә. Монсы да ни өчен? Без оҗмахка кайтсын өчен. Без оҗмахка кайтсын өчен. Һәм Аллаһ Тәгалә безнең юлыбызга чыгарып, безне җәннәткә тарта торган иң зур нигъмәтләрнең берсе тиздән. Аллаһ насип итсә, иншалла, юлыбызга чыгачак. Изге Рамазан ае. Тиздән Шагъбан башлана. Шагъбаннан соң Рамазан җәмәгать. Аллаһ Тәгаләнең никадәр рәхмәте,
күпме бүләкләре, күпме нигъмәтләре шушы изге Рамазанда biz моны башыбызга да, акылыбызга да сыйдыра алмыйбыз. Хәтта аятлар укып, хадислар укып та biz бүтүнесен билеп бетерә алмыйбыз, чөнки Аллаһ Тәгалә бүтүнесен безгә әйтеп тә битерми. Әлемдә сюрпризлар бик күп. Ва ма тадри нафсун ма ухфият лахум мин qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Аллаһ Тәгалә әйтә, ни одна душа не может даже знать, понять, что я им приготовил там, за то, что они творили благие дела. Результатом того, что они творили дела. Изге гамәлләр кылган өчен нәрсәләр әзерләп куйганны дип бирегез дә белеп бетерә алмый. Шуңа күрә намазның да укыйбыз аятларын, хадисларын, намаз укысаң шушы була дип шатланабыз. Аллаһ бүтүнесен әйтмәде аның. Анда күбрәк әзерләнгән. Ураза өчен дә, Рамазан өчен анда күбрәк әзерләнгән. Шуңа күрә изге Рамазанда килә безгә бүләк булып, безне мәхрүм итәргә түгел. Кайберләребез, ой, тиздән Рамазан. Рамазанда ни ашап булмый, ни ишеп булмый, ни кунакка йөреп булмый, кич белән кино карап булмый. Таравих бит. Яра Рамазанны үткәрәбез дә, Рамазаннан соң тагын яши башлыйбыз дип бу ялгыш. Бу зур хата. Безнең иманыбызда, динебездә проблема бар, җәмәгать. Без Аллаһның нигъмәтен мәхрүм итә дип кабул итәргә тиеш түгел. Аллаһ безгә алып килә. Бераз гына сынау бар. Кунак килгәч мәшәкать була инде. Кай вакыт үзеңә кайнар чәй дә җитми. Кай вакыт үзеңә ризыкның да иң тәмлелеше тими, кунак килә бит. Ләкин кунакның ул кунак безне көндезләрен ризыклардан мәхрүм итсә дә, кишләрен рәхәтләнеп өйдә ял итүдән мәхрүм итсә дә, ул кунак килә алыр өчен түгел, бирер өчен килә. Ләкин кунакны алыр, бүләген алыр өчен алдан әзерләнергә кирәк. Алдан әзерләнергә кирәк. Йөземнәр алып кына түгел, финиклар алып кына түгел, ансаның һәр вакыт бар. Иң беренче күңелеңне әзерләргә кирәк. Иң беренче күңелең белән әзерләнергә кирәк, нинди зур кунак килә. Һәм бәлки ул кунак синең тормышыңда соңгы мәртәбә киләдер. Без бит белмибез, киләсе Рамазанга хәтлек яши алырбызмы, юкмы. Һәм без беләбез, бу айда Аллаһ Тәгаләнең безгә олуг нигъмәтләре килде һәм килә. Шахру Рамадан. Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсендә Рамазан айы ди. Шахру Рамадан аллази унзила фиһи ал-Qur'ан ди. Рамазан айы ди. Бу айда Qur'ан инде ди. Аллаһ Тәгаләнең кешелеккә булган соңгы мөрәҗәгате, последнее обращение Аллаха ко всему человечеству. Бүтән китапларның эчтәлеген Аллаһ Qur'ан өчен җыйды. Һәм шушы Qur'ан ингән ай иң изге ай булды. Qur'an ингән 10 төн иң изге 10 төн булды. Qur'an ингән Кадр киче иң изге кич булды. Qur'an ингән шәһәрләр, Мәккә, Мәдинә җирләре иң изге шәһәрләр булдылар. Qur'anны кабул иткән пәйгамбәр иң изге пәйгамбәр булды. Qur'anны пәйгамбәрдән кабул иткән өммәт, Qur'an өммәте иң изге өммәт булды. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Siz de kişilikкә чыккан иң хәерле өммәт булдыгыз ди. Чөнки без Qur'an өммәте. Qur'anны иң беренче кабул иткән сахабалар. Пәйгамбәрбез нәрсә ди? Хайрул куруни карни диде. Иң хәерле буын минем буыным диде. Чөнки алар иң беренче Qur'анны алдылар. Шуңа күрә кем шушы нигъмәткә якын, ул иң хәерле була. Һәм Аллаһ Тәгалә дә Рамазан аенда безгә бирә күпме сәбәп. Без җәһәннәмнән котылсын һәм без җәннәткә кирсен өчен. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Шагбанның ахыр көннәрендә минбәргә баскач, эй җәмәгать, 2 көннән Рамазан инде, нишләрбез инде димәде. Ул зур бәйрәм игълан итә иде. Ул зур вакыйга кебек әйтә иде. Атакум Рамадан дип әйтә. Килде сезгә Рамазан. Шахрун мубаракун фихти. Белегез ди, бу бәрәкәт айы ди. Бу айдагы бәрәкәт бүтән бер айда да юк. Алыгыз моның бәрәкәтен дип
Пәйғамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям нинди бәрәкәтләр килә шуларның барысында саныйды. Шуңа күрә сахабалар, табигиннар, изге сәләфләр, галимнәребез китапларында яза, алар ди 6 ай алдан ди инде Рамазанны көтә башлыйлар иде ди. Карагыз, ярты ел. Хәтта шундый җире бар, Рамазанга 6 ай алар көтә башлыйлар иде ди. Рамазаннан соң 6 ай дуга кылалар иде, Рамазаныбызны кабул ит дип. Ничек килеп чыга? Моннан 6 ай, моннан 6 ай. Демәк, алар ел буе Рамазан белән яшәгәннәр. Башта 6 ай көткәннәр, Раббым, Аллаһумма баллигна Рамадан дип, ва баллигир Рамадан лана. Я Раббым, безне исән-сау Рамазанга ирештер иман белән, Рамазанны безгә ирештер дип, башта 6 ай дуга кылдылар. Аннары соң 6 ай дуга кылалар, Рамазанны кабул итсәң дип. Демәк, 6-12 ай алар Рамазан белән яшәгәннәр. Чөнки алар белгәннәр, изге Рамазан айында Аллаһ биргән бәрәкәт бүтән бер айда да юк. Син һәр атнаның дүшәмбе атна кич ураза тота аласың. Тулы ай төннәренең көндезләрендә 13-14-15 ураза тота аласың. Гашура көне, Гарафа көннәрендә ураза тота аласың. Шагбан айларында ураза тота аласың. Шәввалның 6 көнен ураза тота аласың. Бүтүнесен җыйсың. Хәтта Давуд алейхиссалам кебек көн аралаш ураза тота аласың. Көн аралаш. Ләкин алар бүтүнесен бергә кушсаң да, алар изге Рамазанның бер көн уразасын алыштыра алмыйлар. Чөнки ул фарыз, ә булар бүтүнесе сөннәт нәфил. Бер үлчәүгә ярамый фарыз белән нәфилне салырга. Чөнки фарыз ул башка. Аллаһы Тәгаләнең иң элек фарызлары килә. Шакра, мин беләм, Рамазанда ураза тотмаган кайбер кешеләр Гашурада тотып карыйлар, Гарафада тотып карыйлар. Ләкин белегез, алар берсе дә фарыз уразасы белән чагыша алмый. Фарыз намазыңны укымасаң, син ничә генә нәфил укысаң да улан алыштыра алмый. Шакра, фарыз уразасы килә Рамазанда гына. Шакураның кадерен белергә кирәк. Аның сыйфаты икенче булырга тиеш. Һәм без аны башка көндәге уразалар белән чагыштырырга тиеш түгел. Буларны без күңелебез белән аңларга тиеш. Һәм җәмәгать гамәл дәфтәрендә кыямәт көнендә ничә ел син исламда яшәдең? Һәм ничә ел син Рамазан аена ирештең? Ничә Рамазан бар? Менә бу синең хәлеңне хәл итәчәк. Менә бу синең хәлеңне үзгәртәчәк. Әгәр дә валлаһи җәмәгать бер Рамазанга күбрәк булса, бер Рамазан күбрәк булса гамәл дәфтәрегездә, сез күз алдына да китерә алмыйсыз. Күпме сезгә нигъмәт бирәчәк Аллаһ шушы бер Рамазан сәбәпле. Имам Ахмад китерә үзенең хадисләр җыентыгында. Шундый хадис, моны Абу Талха радиллаһу анһу, Талха ибн Убайдулла, Аллаһ аннан разый булсын, сөйли. Ике кеше ди, Бәли кабиләсеннән бергә исламга килделәр. Ике дусты, ике друган. Бергә исламга килделәр ди. Бергә булдылар ди. Ләкин берсе ди җихадта шаһид китте ди. Җихадта шаһид китте ди. Икенчесе нәкъ бер ел тагын яшәде ди, аннан соң үлде ди. Ике дус бергә булган, бергә гыйбадат кылганнар, исламга бергә килгәннәр. Әлхәмдүлилләһ, безнең арабызда да бергәләп исламга килгән дуслар бар. Бергә намазга басканнар, бергә уразалар тота башлаганнар, әлхәмдүлилләһ. Аллаһ кабул итсен. Булар да шулай. Ләкин берсе ди сугыш юлында җихадта шаһид китте ди, икенчесе тагын бер ел яшәде ди. Ансы да үлде ди. Талха ибн Убайдуллаһ әйтә, Аллаһ Тәгалә миңа ди аларны төшемдә күрсәтте ди. Төшемдә күрсәтте ди. Икесе дә җәннәт ишек төбендә басып торалар ди. Шират көтеп. Икесе дә басып торалар ди, җәннәт ишеге янында. Шуннан соң җәннәт капкалары ачылды ди. Һәм мин көттем ди, Талха уе белән икесен дә белә. Мин көттем ди, хәзер беренче үлгәнен. Ягъни сугышта җихадта шаһид киткәнен апкырып китәчәкләр дип көттем ди. Әмма фәрештә чыкты да, ансын түгел икенчесен чакырды ди. Икенчесен чакырды ди. Җихадта үлмәгәнен, ләкин бер елга күбрәк яшәгәнен. Шуннан соң күпмедер вакыттан соң чыгып монсын да апкырып китте ди. Уянгач
мәчеткә баргач, пәйгамбәребезнең янына килеп, мин бу төшне сөйләдем ди. Сахабалар еш кына, хәтта иртәнге намазлардан соң пәйгамбәребез бүген кайсыгыз нинди төш күрде дип сорый торган булган. Һәм сахабалар аның кырына утырып, төшләрен сөйләгәннәр, пәйгамбәребез төшләрен аңлата торган булган. Бу сөннәттә бар. Шулай итеп, Талха әйтә, мин пәйгамбәребезгә сөйләдем ди бу хәлне. Шуннан соң Аллаһның елчесе мине тыңлап торды да, шундый сүз әйтте ди. Әләйсә кад сама бa'даху Рамадан? Син нигә гаҗәпләнәсең ди? Әллә беренчесе үлгәннән соң дусның, икенчесе ди бер Рамазанга күбрәк ураза тотмадымы ди? 30 иң әзе 29 көн аның күбрәк булган гамәл дәфтәрендә. Тотмадымы ди? Тотты ди. Әллә бер ел буена 6000 ракагат фарыз намаз укымадымы ди? Көнгә 17 ракагатны 360-ка тапкырласак 6000-нән арта. Bir елга 6000-нән артык ракагат фарыз намаз өстәлә. Әйе, укыды ди. 5 намаз бит ул көн сайын. Әллә фәлән кадәр сүннәт ракагат укымадымы ди? 17 ракагат янында сүннәтләрен укып бара алсаң да 12 ракагат тагын сүннәт өстәлә бит әле. Булдымы ди? Булды ди. Әгәр дә без Аллаһ биргән акыл белән санап карасак, моңа өстәп бу хадискә. Нәрсәне өстәсәк? Һәр намаз сайын 33 тапкыр Субханаллах, 33 тапкыр Әлхәмдүлилләh, 33 тапкыр Аллаһу Акбар өстәлдеме? Өстәлде. Һәр намаз сайын Аятул Курси өстәлдеме? Өстәлде. Шуңа күрә пәйгамбәребез әйтә, аларның арасы ди җир белән күк арасыннан да күбрәк ди. Карагыз, bir елга мөселман күбрәк яшәп, bir Рамазанга күбрәк тотып, Аллаһ каршында нинди дәрәҗә ала. Шуңа күрә җәмәгать, менә бу изге Рамазанны без кабул итәргә тиеш, соңгы Рамазаныбыз итеп. Алдагы Рамазан безгә насип буламы, юкмы белмибез. Көн сайын кардәшләребез китә. Узган елны менә монда таравих укыган, бәлки быел алар безнең белән булмас. Аллаһ аларны үзе кичерсен, кабул итсен. Ләкин безгә быел да килергә насип итә икән, уразага, сәхәрләргә торырга насип итә икән, бу зур бәхет. Ләкин тотыгыз бу уразаны, бу Рамазанны үткәрегез, соңгы Рамазанны дип. Соңгы намазыгыз укыган кебек укыгыз диде. Менә шулай итеп без Аллаһның җәннәтен алабыз. Кемдер алдан әзерләнсен, кемдер ниятли, нинди изге гамәлләр кылырга. Фарыз уразасы гына түгел бит әле. Әле тагын Рамазанда күп изгелекләр бар. Кемдер ниятләсен, изге Рамазанда гомрәгә барам дип. Пәйгамбәрбез минем белән бергә хаҗ кылган әҗерне алыр диде. Кемдер ниятләсен, кайда, кайсы мәчеттә, нинди имам артында таравих намазын укый. Чөнки бар мәчетләр тиз-тиз генә укып тарала торган, бар мәчетләр озак итеп гыйбадәт кыла торган. Шуңа күрә ансын карагыз. Кем кайда авыз ачтыра, ифтар кылдыра, алдан карагыз ул әйберләрне, белешегез. Белешегез, байлар үзегезнең зәкатларыгызны санагыз. Күпме чыгарасыгыз бар сезнең зәкат? Ул бит килеп терәлгәч, кемнеңдер миллион чыгарасы булырга мөмкин. Кемнеңдер 300 мең чыгарасы булырга мөмкин. Аннан соң ярты ел буе чыгара алмыйсыз бит аны. Вакыты җитте, чыгарыгыз. Фарызны вакытында бирелә, намазны укыган кебек. Зәкатның да үз вакыты бар. Менә шуңа күрә алдан әзерләнегез. Санагыз, уйлагыз, ниятләгез. Кем күпме Коръан укырга ниятли? Һәм иң мөһиме, гынахлардан арыну. Кемнең әле нинди кыйрыклары сүрәлеп бара? Битерегез ул кыйрыкларыгызны. Рамазанда, бәрәкәт айында гынахтан арынмасаң, башка айда арынып булмый. Шуңа күрә Рамазан безне тәрбияләсен, безне үзгәртсен, безне Аллаһның рәхмәтенә ирештирсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафa'ana bil ayati ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим.